Сәлем дуслар, сәлем. Эфирда лайыклы хит тапшыруы һәм атнаның иң кайнар 10 хиты. Дөньядагы яңалыклар секунд сайын үзгәргән кебек үк Instagram тормышы да кайнап тора. Җырчыларның Instagram битләрендә нинди яңалыклар бар икән, бергәләп күзәтик. Ә мин исә исегезгә төшерәм. Яраткан җырчыгызга тавыш бирү өчен Мәйдан.тв сайтына кирип лайк куйгыз. Аллага тапшырып кузгалдык. Әлфия Шарипова 3 көн Казанда торып кайтканнан соң фикерләре белән уртаклашты. Мин бик ардым, ләкин бик канәгать. Алга таба үсәбез, яңа үрләр яулыйбыз ди ул. Афәрин Әлфия, без дә синең һәр вакыт күтәренке рухта булуыңны теләп калабыз.
Азали Валиева рәнҗетмә җанымны җыры күп кенә хатын-кызларның йөрәгенә үтеп керде ди. Аның эчтәлегендә кеше тормышы сурәтләнгән. Әлбәттә, андый күңелсез тормышны беркемгә дә теләмим. Әмма язмышлардан узмыш юк ди ул. Клипны карыйбыз һәм лайклар куярга да онытмыйбыз, дуслар. Матур дөнья, bir yılatır ул, bir jırlatır. Sirli бүләк, биреп кенә, күңелләреңне bir юатыр. Еламам, ярсымам, бирешмәм мин. Юк, рәнҗетмә җанымны, телесез алган сөюенә, сүнегән мәхәббәтемне, кайтмас елларымны. Юк, рәнҗетмә җанымны, телесез калган сөюенә, сүнегән мәхәббәтемне, кайтмас елларымны. Йөрәкем таштай булып, бирешмәс ул яраларга, басып горур менәрмен мин биек-биек каяларга. Еламам, ярсымам, бирешмәм мин. Юк, рәнҗетмә җанымны, телесез алган сөюенә, сүнегән мәхәббәтемне, кайтмас елларымны. Юк, рәнҗетмә җанымны, телесез алган сөюенә, сүнегән мәхәббәтемне, кайтмас елларымны. Сабыр йөрәк атылыр ул, сөю тулы күңелләргә. Еламам, ярсымам, бирешмәм мин. Юк, рәнҗетмә җанымны, телесез калган сөюенә, сүнегән мәхәббәтемне, кайтмас елларымны. Юк, рәнҗетмә җанымны, телесез алган сөюенә, сүнегән мәхәббәтемне, кайтмас елларымны. Эфирны Руслан Зелкарнаев башкаруындагы гомрем җыры дәвам итә. Русланның Instagram аккаунтында язылышлары да, урнаштырган постлары да күп түгел. Ләкин кыскалыкта осталык диләр мәлем. Руслан Instagramда иҗат дөньясындагы иң мөһим вакыйгаларын гына яктырта. Афәрин!
Үзім салғаны сукымағы бойлап Менем өмір үрлеріне Дәртлі хислер матур ойлар Яратулы ерегімді Артқа бармай алға кетмей Яшауымда бүгінгіде Туып тұра, артып тұра Матур ойлары көңілімді Артқа қарап өкенерлік көңілімнің Югамын шауы Төгілі башы Төгілі соңы Өмірімнің Шонды шары Ашықмайша алға атлайым Хәтерләтіп мен юлышыны Өз бәхетім өзі қолымда Көңелімнің тұямы шуны Шатлық тойып ғымыр ету Яшауымны асылышыны Илағымның бөләгі дейп Қабыл етім язмышымны Артқа қарап өкенерлік Көңелімнің Югамын шауы Төгілі башы Төгілі соңы Өмірімнің Шонды шары Ümit bilen yaşaganda Matur bula ul xiyalada Yakşı deyip inim barda Şat uylarda atlıyım alga Abir bulsa kışın ışıda Buluttan sımıkı yaşığa Suyup ağamı dünyasına Ümitlenem dik yakşığa Artka korap Ökenirlik Көңелімнің Юғы бұрышуы Төгілі башы Төгілі соңы Өмірімнің Шонды шары Артқа қарап Өкенерлік Көңелімнің Юғы бұрышуы Төгілі башы Tөгілі соңы Өмірімнің Шонды шары Güzelin kızı Мәдинәнең яңа һөнәрләре белән һәр даим уртаклашып тора. Саннарны кабатларга өйрәнә башладык. Әлегә бер саны бик шәп чыга. Көн сайын бәләкәй генә уңышларга шатланып яшәп ятабыз ди җырчы. Шулай гүзәлем, баланың уңышларын күрү ата-ана өчен зур бәхет ул. Рольләрне башкаралар. Родриго Сантиро, Антони Фигунда, Филиппо Гарсия, Әйдә тизрәк, башлана бит инде. Луис Альберто, Мин моны Габриэль ашамыйм, шунак туа. Салватио Минханес һәм Гузелимио. Тропикан һәм Тропиканка сериалы. Беләсеңме, үзең исемнәрең синең күңелемә уеп язылган. Özlep siyerişin, canım diyerişin Yarı ele şirdesin bulgan Yandırıp Ağla yürekni utlama Hele karışın Sinde aşık Aşık miyde Vəqdələşik mənlə Canlaşım Canım, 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 canlaşım Yandırıp Ağla yürekni utlama Hele karışım Sinde aşık Aşık miyde Vəqdələşik mənlə Canlaşım Canım, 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 canlaşım
Хәерле сәгатьтә Яндырып ала йөрәкне утлама Әллә карашың Синдә гашык миндә Вәгъдәләшик мәлә җанлашым Җаным, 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 җанлашым Яндырып ала йөрәкне утлама Әллә карашым Синдә гашык миндә Вәгъдәләшик мәлә җанлашым Җаным, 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 җанлашым Вот bunlardan мәхәббәт. Молодцы. Габриэл Хантан. Bu ananasını kim alıp geldi? Дуслар, эстрадада барлыкка килгән яңа трио Дилә, Анна һәм Альбина белән бүген онлайн аралашырга булдык. Сәлам кызлар, ничек хәлләрегез, җәйләрегез ничек узып бара? Сәлам, дуслар. Җәй көннәре бик яхшы үтеп бара безнең. Аллага шөкер, барысы да яхшы. Бераз ял итеп торганнан соң без көзгә әзерләнергә керешәбез. В общем, кәешләр шәп. Ой, рәхмәт кызлар. Ә менә ни өчен сез трио язырга булдыгыз? Кемнең башына шундый кызыклы идея килде? Барысы да башланды 2018 елда. Анна Попованың туган көнендә, Анна Топова дигән аның супер шоу проектында Аняның шундый идеясы булды. Ул минем җырны, шундый яратам дигән җырны трио буларак башкарырга теләде без, әйеме? Шундый эксперимент булды. Һәм халыкка бик ошады, бик күп хатлар килде, бик күп чыгышларга чакырдылар. Шуннан соң Без дәвам итәргә булдык. һәм тагын бер җыр яздырдык. Ул җыр искиткеч матур чыкты. Сез инде әлбәттә аның белән килешерсез дип уйлыйм, чөнки инде тамашачылар гына түгел, ул җырны без дә бик нык яратабыз. Һәм инде киләчәктә дә әле яңа тагын безнең проектлар планда бар. Барысын да сөйләп торасы килми. Интрига итеп калды кызлар. Көтеп калабыз кызлар, әлбәттә көтеп калабыз. Һәм инде сездән тамашачыларга, мәйданларга теләкләр. Без үзебезнең тамашачыларга иң мөһиме позитив кайф телибез. Барысы да яхшы булачак, әйтеп бирсез. Иң мөһиме сау, сәламәт булыгыз. Үзегезне саклагыз. Безнең өчен тавыш бирегез. Без сезне яратабыз. Ой, рәхмәт кызлар, без дә бит сезне бик нык яратабыз. Ә хәзер әйдәгез клипка күчик. Йөрәгемне башка ишетми, ул типми исемемне. Сүтелмәслек итеп бар юллар чуалган. Яланаяк ашы салкында уанган мәхәббәттә чакырма, чакырма, башка чакырма. Йөрәк яшькә тулса да, дөньясы яралса да, мөһим түгел ул күптәннән. Мин сине мәхәббәтем яратып үзем җибәрәм. Йөрәк яшькә тулса да, дөньясы яралса да, сиңа күрсәтмәм, күрсәтмәм. Мин сине мәхәббәтем яратып үзем җибәрәм. Кулларымны сабырлык бәйли, нык төйнәлгән җепләре. Белсәң иде шундый ирекле тынлыкта,
Бу көннәрдә Фәрит Мифтахов эшлекле сәфәр белән Алабуга шәһәрендә булган. Бер уңайдан шәһәрнең тарихи музейларына экскурсиягә бардым. Бик зур кичерешләр белән кайттым ди җырчы. Эш белән файдалы ялны берләштереп бик дөрес эшләгәнсез, Фәрит Фаизович. Ağaçlı almaları bizi Kişilerine görkemişleri Bir-birine yaxşılıklar kılıyıp Bir bizde kökten düşmedi Ciranabız toprağında Olmavaç kök bizde demalı Ölür geçte olma kıyıla cirge Tik bizgine kalmık yuvalı Yeşil çağımız var yaş çağımız Asılanğan pişken vakıtlar Almanın da kızları bular Biz de şulay yandık artık da Ciranabız toprağında üstek Almavaç kök bizde demalı Ölür geçte olma kıyıla cirge Tik bizgine kalmık yuvalı Kişilerde olma kübük bir biz Var ölgürgen şaklar var bula Üzegiriz kurtlanmasın lekin Göl barçılır yaşim min şuan Ciranabız toprağında üstek Olmavaç kök bizde demalı Ölür geçte olma kıyıla cirge Tik bizgine kalmık yuvalı Ölür geçte olma kıyıla cirge Tik bizgine kalmık yuvalı Tik bizgine kalmık yuvalı Данлыклы Сибрук бистәсенә бармаган кеше калмагандыр дип уйлаган идем. Калган икән. Динар Ульданова лаеш якларында булып кайткан. Кемдер анда карарлык нәрсә юк, агач йортлар гына тора дияр. Мин иҗат кешесе булгач, мондагы күренешкә таң калдым ди ул. Динары, килешәм, күңеле нечкә кеше, агач йорттан да илһам ала ул.
бергә таралган безнең татар милләте саклаганнар үз телен аңлап аның кыйммәтен күпме газап кичергән газиз татар халкыбыз туган телне сакларга һичшиксез дә хаклыбыз туган илем Татарстан горурлык белән әйтәм якты булыр киләчәк татарлар булса бердәм ишетсеннәр барсы да без булдырабыз без бергә якты булыр киләчәк татарлар булса бердәм ишетсеннәр барсы да без булдырабыз без бергә Biz buldurabız bu eşler Yaxşırсын için tırmış Birdemlikte bizning güç Şitte kalmaz katırış Köpmü gazap kişirgen Aziz tatar halkыбыз Tuğan tilni saklarga Hiçşiksiz de haklыбыз Tuğan ilem Tatarstan Gururluk bilen eytem Yaktı bulur kileşek Tatarlar bulsa birdem İşitsinler barsı da Biz buldurabız biz birge Yaktı bulur kileşek Tatarlar bulsa birdem İşitsinler barsı da Biz buldurabız biz birge Tatarlar bulsa birdem İşitsinler barsı da Biz buldurabız biz birge Yaktı bulur kileşek Tatarlar bulsa birdem İşitsinler barsı da Biz buldurabız biz birge Анастасия Макаровға не үшін Анастасия деп исем қошқаннар? Жерші бұл сұрауға Инстаграмда жауап берген. Исем шәп яңғырағанға һәм мин күдірі шәшлі матур бала бұлы туғанға көрә қошқаннар. Әр хәріфінде ихтияр кіші, алға ұмтылыш һәм қылқымны туям дей жерші. Әмия қалса, исем кішіні бизәми, кіші исемні бизи. Келішәсізмі, достлар? Өз фикірләрігізні бізге де yazып жібәргіз әлі. Saqına qaldım Jägejil tozdırğan şəşinə Hislərgə bayırıb əlgirdim Bu yolu tügülmə, şəşilmə Canıma qağılıb, yanadan qabilib Tapıldım degəndə yoğaldım Yürəkə bayırıb, sağışdan bayıb Dünyanın şiir
Soqina endashdim so'zlardan ernilga bir tutam aytilmay qolgani mangulik men seni harmonda yaratam jonimni qo'g'ilib yondan qobinib topildim deganda yo'g'oldim yurakam boyirib sog'ishdan boyig'ib dunyoning shidini yo'l oldim dunyoning shidini yo'l oldim topildim deganda yo'g'oldim yurakam boyirib sog'ishdan boyig'ib dunyoning shidini yo'l oldim dunyoning shidini yo'l oldim soqina qog'ildim Узган тапшыруларда Лилия Гамадинова турында саяхат итәргә ярата дип әйтүбез булды. Җырчы инде Сочида ял итә. Лилия анда гаиләсе белән барган, Татарстанда көннәр сүрелсә дә, Сочида кыздыра. Көндүз хәтта күләгәдә булырга тырышабыз ди ул. Лилия, ялларың күңелле булсын. Синнән матур-матур фотолар көтәбез, ә без сиңа лайклар куярбыз. Sen degan bu o'ylar jonni o'rab olgan hut yolqin hislaridan o'ram narador tungi o'ram men qaytib boram ay senga aytasiz so'zlarim bor ko'kda yulduzlar nur sebib boqiy to'lgan ay menim kibik senda meni yaratasan shulay tungi o'ramni yoqtirib shaharning o'tlari balqiy ko'ngil bekdek seni o'ylay hay suyulgan muhabbatga dunyo to'lib tursin ko'ngil balqib tursin bir shodlik ega bo'lsin baxit o'rtoq bo'lsin tungi o'tlar yoqdi yonar tongga shoqli tongga shoqli tongga shoqli o'tlar yonar tongga shoqli tongga shoqli men bilan bek tezdan seni jonim ko'ram onam tungi shaharda yuribmiz ikkovgina tik ikkovgina tunim tılsımana ko'milirmiz ko'kda yulduzlar nur sebib boqiy to'lgan ay menim kibik senda meni yaratasan shulay tungi o'ramni yoqtirib shaharning o'tlari balqiy ko'ngil bekdek seni o'ylay hay suyulgan muhabbatga dunyo to'lib tursin ko'ngil balqib tursin bir shodlik ega bo'lsin baxit o'rtoq bo'lsin tungi o'tlar yoqdi yonar tongga shoqli tongga shoqli tongga shoqli
Işıklar yanar tanga Suyuga muhabbatga Dünya to'lib tursin Ko'ngil balqib tursin Bir shodlik ega bo'lsin Baxit o'rtak bo'lsin Tungi o'tlar yoqdi Yanar tanga shoqli Талантлы җырчы Айдар Акипов шәп яңалыгы белән уртаклашты. Айдарның «Эзлимин табармын» исемле өр-яңа җыентыгы тавадан төшкән. Эзлимин табармын, күрермен, аңлармын. Альбомда лайыклы хиттагы Милә җыры да бар. Айдар, без дә насыбыңны табарсың дип ышанабыз. Уңышлар үзеңә. Тәлгәш кызыл миләшләргә Кышлар назлап кына урыла Кышлар кебек мин дә сусадым бит Назланырга синең җылыңда Кызыл миләш ачы була диләр Яшел сөю татлы буладыр Кышларыма яшәү биргән сыман Өмет дәрмән истәп торадыр Кызыл миләшләрнең кызыллыгы Кызыктырган ахры кошларым Ятлар кычагында гомер кичә Үтибездер язмыш кушканын Миләш кызыллыгы вакытлыча Миләш кызыллыгы бер мизгел Миләш белән кошның сөюедәй Нигә соң мин сиңа тиң түгел Кызыл миләш гүя утта яна Ирененә кошның кагылгач Яшәүнең яме сүнеп бара Назларыңнан синең аерылгач Кызыл миләшләрнең кызыллыгы Кызыктырган ахры кошларым Ятлар кычагында гомер кичә Үтибездер язмыш кушканын Миләш кызыллыгы вакытлыча Миләш кызыллыгы бер мизгел Миләш белән кошның сөюедәй Нигә соң мин сиңа тиң түгел Кызыллыгы Кызыктырган ахры кошларым Ятлар кычагында гомер кичә Үтибездер язмыш кушканым Миләш кызыллыгы вакытлыча Миләш кызыллыгы бер мизгел Миләш белән кошның сөюедәй Нигә соң мин сиңа тиң түгел Миләш кызыллыгы вакытлыча Миләш кызыллыгы бер мизгел Миләш белән кошның сөюедәй Нигә соң мин сиңа тиң түгел Тиң түгел Дуслар, яңа гына без 10 катнашучының 10 хитен карап үттек. Лайыклы хитның июль айы җиңүчесен билгеләү өчен бик аз вакыт калып бара. Әйдәгез, менә хәзер үк яраткан җырчыбыз өчен Мәйдан.тв сайтына кереп лайклар куеп чыгыйк. Җырчылар сезнең лайкларны көтә. Ышаныгыз миңа. Ә мин сезнең белән төгәл бер атнага сабылашып торам. Шушы составта күрешербез. Иң изге теләкләр белән сезнең Илгәрәй. Пока-пока.